Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олға таба койбір темалар турында кыскача. 73 яшьлек пациентның йөрәге туктаган, ошыгычы ярдәм фельдшерлары ир-атны кире тормышка кайтарган. Җиңүнең 80 еллыгына түгел 80 көн кала. Яр чолыда нинди чаралар көтелә? Ашыгыч ярдәм фельдшерлары ир-атны кире тормышка кайтарган 73 яшьлек пациентның йөрәге туктаган. Медицина хезмәткәрләренең белемле булуы һәм вакытында эшләгән гамәлләре нәтиҗәсендә ир-атны коткарып кала алганнар. Хәзер аңа берни дә янамый. 73 яшьлек ир-атның хәле начарлануы һәм аңын югалтуы турында хәбәр итәләр. Озакка сузарга ярамый. Шалтырату иртән килә. Фельдшерлар Айдар Фатихов белән Назир Ишмакаев сменага керешкән вакыт. Кирәкле әйберләрне тиз генә җыеп, алар оператив рәвештә адрес буенча юл тота. Алар килүгә ир-ат суламаган, һаманың йөрәге тибеше дә булмаган, клиник үлем башланган була. Надо проводить сердечно-легочную реанимацию. Первым делом я приступаю делать непрямой массаж сердца. В этот момент напарник мне помогает, подключает сосудистый доступ, вводит лекарства для восстановления сердечной деятельности. Также то, что пациент сам не дышит, мы подключаем аппарат ИВЛ к пациенту, чтобы восстановить дыхательную систему. Реанимация чаралары 10 минут дәвамында үткәрелә. Ир-атның йөрәге яңадан тибә башлый, ләкин ул аңына килми. Фельдшерлар аны носилка белән машина янына төшерәләр һәм ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә госпитализациялиләр. Сотрудники сработали очень компетентно. К счастью, удалось достаточно быстро восстановить деятельность сердечно-сосудистой системы. Пациенту на фоне проводимой ИВЛ был оказан весь необходимый комплекс лечебных мероприятий, и пациент благополучно был доставлен в больницу скорой медицинской помощи. Пациент инде хастаханәдән чыгарылган, хәзер ир-атның тормышына һәм сәламәтлегенә берни дә янамый. Бер ел эчендә ашыгыч медицина ярдәме станциясына 200 меңгә якын мөрәҗәгать килә. Шулардан 200дән артык пациентка реанимацион чаралар үткәрү таләп ителә дип билгели медицина хезмәткәрләре. Димәк, фельдшерлар йөрәк үпкә эшчәнлеген торгыза. Шулар ярдәмендә кайбер чалалар үзләренең икенче туган көннәрен билгеләп үтә алалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Җиңүнең 80 еллыгына 80 көн кала. Татарстан җиңүнең юбилеена әзерләнә. Быел республикада берничә чара планлаштырылган. Шуларның берсе җиңүгә кадәр 80 көн кала акциясе булды. Ул бүген 83-нче Фея балалар бакчасында старт алды. Тыл ветераннары, шулай ук завод кушаматлы хәрби хезмәткәр өчен тәрбияләнүчеләр, җырлар һәм биюләр белән өчен сюрприз ясадылар. Моннан тыш кунакларны күңелле бүләкләр дә көтте. Нинди? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. 39-нчы комплекс территориаль иҗтимагый үзләре рәисе Мәдинә Мөхәммәтҗановага җиңүнең 80 еллыгына кадәр 80 көн акциясын балалар бакчасында уздыру идеясе килә. Волонтер сүзләренчә, балалар кечкенәдән үз илләренә һәм геройларының тарихын белергә тиеш. Безнең хәр балалар, оныклар да шуларны күрбүсеннәр өчен, аларга менә шушындай патриотик воспитание бирегә. Менә шуның өчен күрбүсеннәр, алар аны белеп үссеннәр, хөрмәт белә үссеннәр олыларга дип. Менә шушылай итеп, илебезгә яратып үссеннәр дип. 83-нче Фея балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр кыска вакыт эчендә шигырьләр, җырлар һәм биюләр әзерләгән. Мәхәббәт, хөрмәт һәм теләктәшлек уяту бик мөһим дип уртаклаша 83-нче балалар бакчасы мөдире Светлана Бадртинова. Безнең балалар бакчасында педагоглар берлегендә яңа проект башладык. Бу кичкенә генә мини-музей дип әйтелгәндә, кичкенә генә музей. Бик тәтле безнең әти-әниләребездә хуплап алдылар. Алар үзләрендә булган экспонатларны, әле бу безнең музей бары тик ачылды гына, 9 майга кадәр экспонатларда күбәер дип уйлыйбыз. Чакырылган кунаклар арасында Бөек Ватан сугышы ветераннары белән бер раттан махсус хәрби операциядә катнашучы. 83-нче балалар бакчасында тәрбияләнүче кызның әтисе, завод кушаматлы хәрби хезмәткәрдә бар. Алгы сызыкта ул 2022 елдан бирле контракт буенча хезмәт итәргә китте. Патриотик хисләр өстен булды дип бүлешә ул. От Татарстана мы, конечно же, получаем и письма от детей, и от школы, от
детских садов, получаем рисунки. Это же, конечно же, нам поднимает определенный боевой дух, потому что с каждым письмом мы получаем весточку из дома, что здесь все хорошо, что нас любят и ждут. Мондый матур традицияны еш һәм өлкән шоулар дәвам итәчәк. Безнең чаралар инде көн сайын моны үткәреп торачакбыз инде. Үйләренә барып, субботниклар үткәреп, прогулкалар ясап, менә шушындай. Һәм ел дәвамында, ел буена дәвам итәчәкбез. Безнең бит инде быел год защитника Отечества, шуның өчен ел буена дәвам итәчәкбез. Концерт программасы ахырында Бөек Ватан сугышы ветераннары, шулай ук завод кушаматлы хәрби хезмәткәр Мәдинә Мөхәммәтҗановадан татар милли ризыгы чәк-чәк, шулай ук юбилей медальләре алдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тизен ватаны саклаучылар һәм халыкара хатын-кызлар көне билгеләп үтеләчәк. Бу бәйрәм өстәле турында уйларга вакыт дигән сүз. Бу мәсьәләне хәл итүдә шоуларга Green Сәүдә үзәге беренче кат адресы буенча урнашкан Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкәсе ярдәм итәчәк. Керү автозавод проспекты ягыннан. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Ярминкә кунакларының күзләрен Камчаткадан яңа тотылган балык сөендерә. Киштәләрдә затлы тукымнар, чавычы, майлы балык, горбуша, тунец һәм палтус. Ярминкәдә барлыгы 35 төрдән артык балык бары бирдә кызыл улдык та табырга мөмкин. Ул эре бөртекле, азсызлы витаминнарга һәм микроэлементларга бай. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Всем рекомендуем. Алда 23 февраль һәм 8 март бәйрәмнәргә кызыл улдык та, балык та сатып алырга һәм туңдыргычка куярга мөмкин. Эрителгәннән соң алар тәм сыйфатларын һәм файдалы үзәкләрен югалтмыйлар. Моннан тыш монда бик күп яңа туңдырылган продукция да тәкъдим ителгән. Мы уже в возрасте, нам надо омега-360 для сердца, для здорового питания. Бутерброд так кушаем, так любим. Сейчас тем более весна, ближе к весне, надо икру кушать. Витамины, да. Так что нам нравится, приезжайте почаще. Здесь все, мне кажется, вкусное, девушка. Вообще все вкусное. Мы постоянно приходим, мы пенсионеры. Мы сегодня горочку взяли, потому что мы болеем. Надо горочку и рыбку. Мы все попробовали, и белорыбицу, и чевычу. А теперь к праздникам и к дню рождения. 22 февральга кадәр Green Сәүдә үзәгенең беренче катында Камчатка балыгы һәм кызыл улдык сатып алырга ашыгыз. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 17 по 22 февраля. ТЦ Грин. Остановка Глобус. В руки вверх бар. Праздник каждый день. Танцуй под хиты 90-х. Плой в караоке. Выигрывай призы на вечеринках. В руки вверх бар. На Чумбике 40. 18+.